эшкә кулы янса, Өстарыган бу дилер, күпеләргә күрергә өйрәнә фиксиләр. бар аларның мәктәбе, ничек соң булмасын? Кемнәр соң ул фиксиләр, әйдәле сер булсын. Кемнәр соң ул фиксиләр, әйдәле сер булсын. Кемнәр соң ул фиксиләр? Әйдәле сер булсын. Ут сүндергеч. Димәк, өйдә барысыннан да хәтәррәк әйбер нәрсә? Этне? Ансы фиксиләр өчен. Кешеләр өчен дә иң хәтәре нәрсә? Янгын! Кайда? Сорауыгызга җавап иде бу. Юләр шаяру. Җавап дөрес. Өйдә янгын чыгудан хәтәррәк бер ни дә юк. Ни химиклар түгел, ни физиклар. Ләкин үкенешебез юк. Кызык фикер. Тикшерергә кирәк. Сезнең ярдәм букчаларыгызда ут сүндергечләр бар. Ничек итеп аларны кабызырга? Дәрес ахырында күрсәтермен. Налик, янгын дип кычкыр әле. Нигә? Дәү әтипусның ут сүндергечне ничек итеп кабызганын күрәсем килә. Юк, Фая, кычкырмый. Янгын! Син тагынмы? Мин шаярттым гына. Акылсыз шаярту. Шуңа күрә сыйныфтан чыгып кит. Моның өчен гомумән әтиәнеңне мәктәпкә чакыртырга кирәк. Янгын белән шаярмыйлар. Ут белән шаяру хәтәр нәрсә. Шырпы я ут кабызгычлар белән уйнарга ярамый. Бу турыда барыгыз да белә дип ышанам. Ләкин өйдә янгын чыгара торган бүтән әйберләр дә аз түгел. Мәсәлән, мичләр һәм каминнар, я электр җиһазлары, плитәләр, җылыткычлар, үтүкләр, игътибарсыз калган җиһазлар янгын чыгуның сәбәбе булырга мөмкин. Бигрәк тә яңа елны каршылаганда бенгаль утлары, шәмнәр белән сак булырга кирәк. Ут алардан бүтән җиңел янып китә торган әйберләргә кагаз я агач тукымага күчәргә мөмкин. Әгәр инде кинәт янгын башланса, шундый ук нишләргә кирәк? Дөрес, янгын сүндерүчеләрне чакыртырга 01 я 112 телефон номеры аша. О, нәрсә бу? Шаяртымы? Юк, яна! Чыннан да яна! Янгын! Нишләргә соң? Әйе! Ут сүндергеч кирәк! Кайда соң ул? Менә шулай, ярдәм букчасы ут сүндергечкә әверелә. Барыгызга да аңлашылдымы? Аңлашылды. Янгын! Анда янгын! Фаер, бу инде көлке түгел. Билләх идем! Әнә тегендә карагыз! Шаяртып та карый, төтеннән дә чыгарган. Мин түгел ул. Анда чынлап та янгын. Ышандык ди сиңа. Мин алдамыйм, хак дим. Миңа калса, ул шаяртмый. Монда чынлап та янгын. Пуля, симка, паяльникны сүндерегез. Булды. Саграк, уттан читтәрәк торыгыз. Миңа нишләргә? Ут сүндергечне чыгар. Элек янгынны гади су я ком белән сүндергәннәр. Бүгенге көндә еш кына ут сүндергечләрне кулланалар. Ул шундый көпшәле баллоннар. Аларны гадәттә кызыл төскә буялар, яхшырак күренсен өчен. Ут сүндергеч эчендә махсус порошок я күбек. Нәрсәдер янса, ут сүндергеч көпшәсен утка юнәлтеп, рычагына басарга кирәк. Порошок я күбек тышка бәреп чыгып, янгынны сүндерәчәк. Безнең ут сүндергечләр бик бәләкәй. Чудаковны ярдәмгә чакырырга кирәк. Мин чакырдым инде. Так, кайда янгын? Ого! Ура! Сүндердек!
Рәхмәт инде сезгә, кеше дуслары. Сез минем лабораториумды коткардыгыз. Ярый инде, ярый, берни түгел, хезмәттәш. Сез булмасагыз, ахыры нәрсә булып бетер иде, билгесез. Минем беләсем килә. Нәрсәдән башланды бу? Файер! Нишләдем мин? Әкем, янгын, янгын дип кычкырды. Бәлки аны син оештыргансыңдыр. Алай булса, әти-әниеңнән башка мәктәпкә киләсе булма. Профессор. Гаеп миндә. Мин паяльникны кабызган килеш калдырганмын. Гафу итегез. Менә кемнең әти-әнисен мәктәпкә чакыртырга кирәк. Мультипликацион фильм Халкыбыз мирасы студиясында тәрҗемә ителде. Кемнәрсең ул фиксиләр,